Есенмісіз эфирда яңалықлар шығарылышы студияда Роза Хабибуллина алға таба қой бір темалар турында қысқаша. Подвалда ешқына турбалар шортлы һәм су баса шәһәрдәшләрнең зарларын хәбәрчебез тыңлады. Каникулларда ялгына итмиләр, акча да эшләргә җитешәләр. Чаллы укучылары нинди эшләрне башкаралар? Раскольников 65А урамындагы күп катлы йортта подъездларны җыештырмыйлар, биредә яшәүчеләр начар ис булудан зарлана. Безгә бу хакта шәһәрдәшләр яздылар. Безнең яңалыклар иҗат төркеме урынга чыгып, проблемага ачыклык кертергә тырышты. Пожарные гидранты в открытом доступе. Любой ребенок может подойти, устроить здесь потоп. Управляющая компания отказывается ставить сюда замки. И просто посмотрите, в каком состоянии они все оставили. Ачык гидранттан тыш йорттагы проблемалар шактый дип биредә яшәүче Камил Хайруллин. Подвалда еш кына турбалар шартлы һәм су баса. Шуннан соң һәр катта диярлек дымык ис килә, кайчак хәтта берничә көнгә су бирүне дә туктаталар диерат. Косметик ремонтта ясалмый, түшәмнән буяу куба, ишекләр ватык. Моннан тыш подъездда тиешенчә җыештырылмый. Өйне айга 2 тапкыр җыештырырга тиешләр. 4 һәм 20 көннәрдә, ләкин 2 айга бер тапкыр җыештыралар. Стеналар буйлап бөҗәкләр үрмәли, һәр почмакта диярлек пәрәвез. Камил Хайруллин әйтүенчә, подъездда тәртип урнаштырсыннар өчен заявкаларны идарә итүче оешмага берничә тапкыр калдырырга туры килә. Моннан тыш күп катлы йортта чүп үткәргеч ватык. Самая, наверное, большая проблема – это мусоропровод. То есть где-то несколько лет назад, получается, его попросили его почистить. Управляющая компания, получается, залила какими-то химикатами его сверху. После чего началась гниль полная, то есть убили металл. Йортның тышы эшеннән нык аерыла дип сөйли шәһәрдәшләр. Әйтүләренчә, күп катлы йорт тирәсендәге барлык уңайлыкларны диярлек алар үз хисапларына эшләгән. Непонятно, за что мы платим управляющей компании, так как абсолютно всем благоустройством занимаемся сами самостоятельно жильцы. Начиная от сбора средств, заканчивая установкой забора, покраской его, обслуживанием шлагбаума, посадкой цветов, ну и вообще всего. Все, что вы видите в этом доме, все красота, это наших рук дело. Биредә яшәүчеләрнең сорауларына җавап алу өчен без Үзәк идарә итү компаниясының баш инженерына мөрәҗәгать иттек. Чүп үткәргечне ремонтлау 30 августка планлаштырылган дип җавап бирде ул. Су басу белән проблемалар турбаларның ныклыгы начар булу аркасында килеп чыга дип аңлатты. Вот эти уголки, муфты, они все равно будут, в любом случае они будут рваться. Но это же вода. Мы же не можем сказать, когда они будут лопаться вот эти муфты, трубы. Есть она, материал, есть материал. Если был дом принят в эксплуатации, это было принято со всеми госорганами, значит, такие двери предусмотрены на эту часть, правильно? Если бы не было такой, какие-то ненормальные двери установлены, сразу бы не стали принимать. Шуңа күрә әлеге ишекләрне алыштыру турында сүз бармый. Косметик ремонтны кайчан ясаячаклары да билгесез. Роза Хабибуллина, Яна Вальдю, Тимур Сафронов, яңалыклар. Мәктәп керек яракларына, кием салымга, кәрәзле телефоннарга һәм башка бик күп нәрсәләргә алар үзләре акча эшли. Чаллы укучылары шәһәр оешма предприятиеләренә дә, мәгариф учреждениеләренә дә эшкә урнаштырылган. Алар авыр булмаган, ләкин бик кирәкле эшләрне башкаралар. Бүген Антон Медведев карамагында мәктәп территориясын җыештыру. Узган елда җәен эшләдем дип сөйли ул. Эшләп алган акчасын нәрсәгә тотачагын да әйтте. Сейчас я коплю на поездку на один из крупнейших чемпионатов по брейкдансу в России, Combination. Он проходит в Казани. Хочу приехать туда как зритель. Мне очень интересна эта тема. Барлык теләгән укучыларны да эшкә урнаштырып булмый, ди мәктәп хезмәткәрләре. Беренче чиратта күп балалы һәм аз керемле гаиләләрдән булган балаларны, шулай ук туганнары, махсус хәрби операция зонасында булганнарны кабул итәләр. Аннары исемлек буенча башкаларны. Нам дают совершенно разную работу. Например, мы часто состригаем отсевшие цветы. Мы убираемся в школе, подготавливаемся к новому учебному году, моем парты, доски. Иногда моем полы, поливаем цветы в школе. Мой рабочий день начинается с 8 утра, а заканчивается в 12 часов. Прихожу, расписываюсь, то, что я присутствую. И мне дают задачу, я начинаю ее выполнять. В основном это уборка территории и раскопка грядок. Я работаю первый раз и решила заработать деньги для того, чтобы купить себе классическую литературу, потому что я люблю читать, и подарок маме.
Күн әйбәт булса, балалар урамда эшлим, яңгыр вакытында мәктәп эчендә. Малайлар һәм кызлар эшсез утырмый ди мәктәп хезмәткәрләре. Они могут проводить работы в библиотеке, например, пропечатывать вновь получившиеся новые книги. Дальше они могут мыть, например, полы, подметать, протирать пыль. Но к работам, которые противопоказаны техникой безопасности, до определенного возраста мы их не привлекаем. Это как покраска, как мытье окон, например. Балаларга хезмәт хакы түләнә, аена укучылар 11 мең сумнан артык акча ала. Роза Хабибуллина, Эльмира Гайнуддинова, Кирилл Хабзей, яңалыклар. Шоллы халкы һәм шәһәр кунаклары кабат балык һәм диңгез деликатесларыннан авыз итә ала. Аларны турыдан-туры Камчаткадан китерделәр. Билгеле булганча, алар иң файдалы һәм иң тәмле дип санала. Ашыгыгыз аларны бары тик 6 көн эчендә, 23-ннән 28 июльгә кадәр сатып алырга мөмкин. Сәүдә рәтләре 32-нче комплекс Мегастрой гипермаркеты янында урнашкан. Камчатка балыгы экологик чиста сулыкларда гына яши, шуңа күрә аның ите сусыл, нәфис, иң мөһиме файдалы. Затлы диңгез ризыкларының һәр кисәге өчен ләззәт бүләк итәчәк. Бигрәк тә Чаллыда яшәүчеләргә һәм шәһәр кунакларына тәмле чавычы балыгы ошый. Юка гына аны Сөләйман балыкларының патшабикәсе дип атамыйлар. Ярминкәдә дистәләгән затлы балык сортлары тәкъдим ителә. Форель, палтус, нерка, ак балык. Барысы да яңа тотылган. Шулай ук өстәлнең бизәге кызыл улдыкта булачак. Бутербродта аны аз күләмдә куллану да җитә. Аның каравы максималь файда булачак. Җәй сезонлы авырлар башланыр алдыннан үз иммунитетыңны ныгыту өчен иң яхшы вакыт. Ә моңа Камчаткадан балык һәм диңгез продуктлары ярдәм итәчәк. Чаллыда Беларусь оя киемнәре һәм төрек текстиле ярминкәсе. Барлык сезоннар өчен иратлар һәм хатын-кызлар өчен берничә 100 пар оя киемнәре. Шулай ук мендәрләр, юрган һәм башкаларны Муса Җәлил урамы 55Б үзәкрәт сәүдә үзәге элекке балалар дөньясы бинасы адресы буенча сатып алырга мөмкин. Хәзер төрек текстиль артыннан чителгә очарга кирәкми, чөнки кояшлы Төркиядә Билек шәһәрендә җитештерелгән комплектларны яр Чаллыда да табарга мөмкин. Состав ткани для постельного белья полностью натуральный. Здесь присутствуют только хлопковые нити высокого качества. Для пошива постельного белья используются полотна с плотностью расположения нитей 120-150 грамм на квадратный метр, что обеспечивает хорошую мягкость и прочность белья. Легко поддается глажке и делает ваш сон приятным и комфортным. Күргәзмәдә төрек тукымасының күп төрле ассортименты тәкъдим ителгән. Одеял һәм мендәрләр, карават комплектлары, плетлар һәм башкалар. Күп кенә шоулар аларның сыйфатын һәм уңайлыкларын бәяләргә өлгергән инде. Вчера по совету продавца приобрел себе подушку. Сказали, что она снимает стресс и дает возможность хорошо выспаться. Думал, что шутят. Но действительно, проснулся полный энергии и сил. Решил приобрести себе еще 4 подушки. Себе, маме. Подушки очень отличные, всем советую. Шулай ук Чаллы халкы үзләрен Белоруссиядан килгән сыйфатлы, уңайлы һәм ышанычлы аяк киемнәре белән дә сөендерә ала. Ир-атлар һәм хатын-кызлар коллекциясының зур сайлау мөмкинлеге беркемне дә битараф калдырмаячак. Вообще белорусская обувь нравится многим. Мы почему и пришли, вот искали, где еще есть белорусская обувь. Почему-то не нам, может быть, люди не знают еще, не нашли. Вот пока вот единственный магазин, вот мы вернулись опять сюда и все-таки купили здесь. Белорус аяк киемнәрен һәм Төркия тукымаларын сатып алырга ашыгыз. Адресы Муса Җәлил урамы 55Б үзәкрәт сәүдә үзәге элеккеге балалар дөньясы бинасы. Бүгенге менә шулар, мин Роза Хабибуллина сезнең белән сау булашам, исән сау булыгыз. Комфортное лечение зубов по доступным ценам. Стоматология «Улыбка». 54 62 31.